Хәерле көн, Татарстан! Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфир студиясында сезне сәламлыйм мин, Айзилә Батырханова. 30 март иртәсе һәр барчабызга сөенечле хәбәрләр һәм барлык уңышларын алып килсен. Ә хәзер гадәттәгечә көннең кайбер истәлекле вакыйгаларын барлык. 30 март үзенчәлекле һәм формаль булмаган көннәрнең берсе – паркларга сәяхәт итү көне. Максаты кешеләрнең игътибарын гади, матур һәм файдалы булган ял итүгә күбрәк юнәлтү. Тикшерүләргә караганда паркларда һава сулау стрессны киметә, кәефне күтәрә. 30 мартта психоанализ турында беренче мәгълүматлар бирелә. Вена психиатры Зигмунд Фрейдның журналга бастырылган мәкаләсенә әллә ни игътибар бирмиләр. Бары тик 10 еллар узгач кына психоанализ методы киң кулланылыш таба. Елның 30 мартында телекраннарга «Белое солнце пустыни» фильмы чыга. Режиссер Леонид Гайдайның фильмнарын ничәмә буын яратып карый. Ә Россия космонавтларының старт алдыннан бу фильмны каравы инде күптән матур традициягә әйләнде. Халык җәүһәрләре. Кем наралар? Филармония концертлар залында халык җәүһәрләре дип исемләнгән проект зур уңыш белән узды. Уңышның сыры нәрсәдә икән? Бу турыда алдагы видеоязмада. Аларның һәр кайсының кабатланмас үз тормыш юлы, гомерлеккә сайлаган һөнәрләре бар. Сәхнә йолдызлары булып китмәсәләр дә, җырмың һәр вакыт аларның юлдашы булган. Ә зур сәхнәгә чыгып җырлау чынга ашмас хыял булып тоелган. Рәшид Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте иҗтимагый фонды халыкның үзеннән бу җәүһәрләрне сайлап алып, филармония сәхнәсендә җыр-моңнарын тамашачыларга бүләк итү мөмкинлеген бирде. Рифат Әхмәтулы Фаттахов ул халыкның, милләтебезнең иҗатына бик зур да әһәмият бирә. Менә моңны, җәүһәрләрне, ягъни халыкның үзенеке булган талантларны ул халкына бирергә тырыша. Һәм аның һәр вакытта да менә шигар булып бер әйтем бар, йөрәктән йөрәккә дияргә ярата ул. Менә бүгенге кичтә ул нәкъ йөрәктән йөрәккә. Күрәмсең, безнең инде моның шушы фондның, шушы Рәшид Вахапов фонды, фестиваль фонды каршында үтә инде менә бу проект. Димәк, бу күптән үк уйланылган эш. Һәм менә ул инде сәхнәгә куелды. Күрәсез, идея ул авторның үзендә, Рифат Әхмәтулы Фаттаховның күптән күңелендә, йөрәгендә йөргән. Менә ул бүген аны йөрәгеннән алып, йөрәккә бирә, йөрәктән алып йөрәккә, халкыныкын халкына бирә. Гүзәл Татарстаныбыз һәм күрше төбәкләрдән җыелган халык җәүһәрләре җырчыларын искиткеч тавыш һәм халык мәхәббәте берләштерә. Социаль челтәрләрдә башлангыч алган видео бәйгедә йөзләгән кеше катнашты. Иң-иңнәр өчен халык үзе тавыш бирде һәм зур сәхнәгә күтәрде. Никадәр менә исең китәрлек, шул кадәр тавышлы, шул кадәр матур җырчылар калган. Алар инде зур сәхнәгә менеп, шушы сәнгать юлыннан артист булып, шул язмышны сайламаганнар. Башка эштә эшләп, тормыш итеп, гомер итеп, әмма сәхнәдән аерылмыйча, халкыбыз җырларыннан аерылмыйча, матур итеп, иҗатны үзләренә юлдаш итеп, җырны үзләренә юлдаш итеп яшәгәннәр сокланып торам.
Халык җәүһәрләре проектында җиңү яулаган башкаручыларны сез әле алга таба безнең тапшырулардан күрә алырсыз, чөнки мондый талантларны, җәүһәрләрне халык белергә тиеш. Ә без тапшыруыбызны дәвам итеп, сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз, студиябезнең бүгенге кунаклары белән таныштырабыз. Татарстаныбызда Аулак үй батл проекты гөрли. Аның максаты интеллектуаль уен аша гореф-гадәтләребезне барлау. Проектның авторы һәм җитәкчесе Сәрия Закирова һәм жюри рәисе Фәүзия Султан республикабызның төрле шәһәр һәм районнарында аулак үй оештыра. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Хәерле көннәр. Аулак өйнең безнең якта үз яме һәм үз тәме бар дип юкка гына әйтмиләр, чынлап та инде әлеге менә аулак өйләрне без үзебез күрмәсәк тә, ләкин инде әби-бабаларыбыз сөйләвеннән бик яхшы күз алыйбыз. Сәрия ханым, менә әлеге кызыклы проектны оештыру идеясы ничек туды, нәрсә этәрде сезне? Минем электрон журналым бар. Анда китап киштәсе дигән сәхифәдә шагыйрәләр белән таныштыру максатын куйдым. Һәм инде шагыйрәләр белән таныштыра башлагач, алар турында күбрәк мәгълүмат сорый башладылар. Мин инде кызыксынып үзләренә чыктым да, кайберләрен үзем дә белмим, иҗатлары бик матур шигырьләре бар, әмма үзләрендә күреп сөйләшәсем килә, һәм мин аларны өемә чакырдым. Өйдә без аулак үй оештырып утырдык, һәрберсенең шигырен тыңлап, халык җырлары җырлашып, аннары 2нче аенда китап йорты ачылды. Китап йорты ачылгач, инде 2 дистәдән артык шагыйрәләребез җыелды. Фәүзия Султан белән беренче очрашуым шунда булды. Шәмсия Җиһангировалар, Фәйрүзә Мөслимовалар һәм яшьләр дә булды анда. Бик күңелле итеп 1-2 сәгать буе һәрберсенең иҗаты белән, һәрберсенең шәхси тормышы белән дә танышып, аралашып, айга бер очрашырга кирәк дигән нәтиҗә ясадык та, очрашып аралаша гына башлагач, карантин. Һәм инде без Zoom-га утырдык, күчтек. Интернет очрашуларда электрон вариантта инде безнең география киңәйде. Уфадан кушылдылар, Мәскәүдән кушылдылар, һәм инде без анда беренче тапкыр уеннар уйный башладык. Кемнең миллионер буласы килә дигән уенны. Китап йортында инде йөзек салыш уйнап, сынап карадым. Кемгәдер ошамый, кемгәдер бик ошый, азарт белән уйный. Авторларын тануларын, әдәбият белән ничек кызыксынуларын күзәтеп, һәм инде юллар ачылгач, туган телләр елы уңаеннан үзебезнең мәктәп директорына, гимназия директорына мөрәҗәгать иттем. Илдар Искәндәрович 180-нче гимназияның директоры, бик милләт җанлы, яшь, креатив җитәкче. Иң беренче коймак түйерле булмады. Менә бит. Анда 10 балага каршы профессионал шагыйрәләр көч сынаштылар. Һәм инде шуннан без бу аулак өйдән бөтенебез хисләнеп чыктык. Балаларга да бик ошады. Андагы коллективка һәм үзебезнекеләргә дә без инде мөрәҗәгать иттек Мәгариф министрлыгына. Нигезләмәләр язып, инде ярты елга менә шул уку елының яртысына график төзеп, без республика буйлап районнарга чыгып киттек. Төрле шәһәр һәм районнарда нәкъ шушы кызыклы форматта, интеллектуаль уен форматында дип әйтик, аулак үй батл оештырасыз. Әлбәттә инде без менә әйтеп киттек, максатына килгәндә ул әлбәттә инде безнең гореф-гадәтләребезне барлау, әйме үзебезнең үткәнебезгә кайту. Әһәмияте нәрсәдә икән? Сез инде жюри рәисе буларак, Фәүзия ханым, моның турында күбрәк беләсез. Аулак бу форматына чакырганнан соң бик хисләнеп кайттым. Хисләнеп кайттым да өйдә тагын әбием белән киңәшләштем. Мин әйтәм, бик кирәк. Татар теле бетә дип йөриләр, бетми. Мин әйтәм, татар теле. Балалар гөрләтеп татарча шигырь язалар. Җырлыйлар, мин әйтәм, борынгы җырларны бетми дидем дә. Шуннан Сәрия беренче барган көнне мине жюрига утыртып куйды ул. Бер нинди кисәтмичә жюри рәисе итеп куйды да, мин менә шуннан кирип киттем аннан. Һәм аның бик кирәкле әйбер икәнен сиздем. Ул балаларга беренчедән китап укырга
кирәк мөмкинлек бирә. Кирәк дип әйтә, чөнки балалар китап укымыйча классикларыбызны белә алмыйлар. Анда бит безнең ярышлар бара, шигырьләрне ваклап турыйсың да шуннан жаңа шигырь язалар. Әгәр дә инде дөрес язсалар, авторын әйтсәләр, үзләренә бал эшлиләр. Миллионерда шулай ук юклы барлы сүзле сораулар юк анда. Анда мәктәп программасы, менә Сәрия ханым кайсы класска укучы, кайсы сыйныфта укучы балалар катнашасын белешә дә, шуларның дәреслекләре белән әзерли ул темаларны. Шуңа күрә бик килешеп, белгечләр белән килешеп эшләнгән әйберләр аның. Шунда укыйлар, алар анда әзерләнгәндә ничә китап алып укыйлар, ничә җырлар белән танышалар. Һәм инде үзләренең иҗатларын күрсәтәләр. Моның әһәмияте бик кирәк. Ул кирәк, менә киләчәгебездә үзебезнең алтын баганаларыбыз үстергән моментта бик кирәк әйбер бу. Менә кайбер гимназияларга барып кайтасың да берничә көн шул хистә йөрисең. Ул балаларга сөенеп, милләтебезнең киләчәге өчен сөенеп йөрисең. Монда шунысын да искәртергә кирәк, монда бит инде мәктәп укучылары да катнашалар, һәм инде шулай ук өлкәннәр дә катнашалар, яме? Һәм менә катнашу, ничек катнашырга була? Мәсәлән, мин әлеге проектта катнашырга телим икән. Бәлки безнең тамашачыларыбызга аңлатып китербез. Без 3 юнәлештә эшлибез. Мәктәп укучылары белән 6-10 сыйныф укучылары арасында була команданы җыярга. Һәм инде алар менә ничәнче сыйныфлар, шуларның дәреслекләреннән генә биремнәр әзерлибез. Аннан тагын бер юнәлеш бар, студентлар. Казан Федераль университетында булдык, Алабуга пединститутында булдык. Без студентларга әйтергә телибез, менә шушындай тәрбияви чара итеп, аулагыйны кулланып, укучыларны гырыф-гадәтләребезне дә өйрәтергә мөмкин укучыларыбызга. Шул ук вакытта кулларына китап алырга бер мөмкинлек. Анарсын инде халык җырларында шундый күренекле шәхесләр белән бер сәхнәдә алар тыңлап кына утырмый, ул җырларны өйрәнәләр һәм кушылып җырлыйлар. Еллар үткәч тә күңеленә кереп калачак әйбер. Аннары 3нче юнәлеш, без РКИ янына барып сөйләшкәч, яз көне иҗади шәхесләребезне барларга кирәк. Бик күп шәхесләребез бар, кулларына китап тотып киләләр. Мин шагыйрә, мине берлеккә алыгыз дип, аларны кем икәнен белергә, аларны интеллектуаль яктан сынап та карарга мөмкинлек. Алар белән тагын бер юнәлеш, безне районнарда актив иҗат иткән шәхесләр көтеп торалар. Алар үзара да ярышалар, безнең профессионал шагыйрәләребез белән дә ярышалар. Һәм инде өлкәннәр турында да әйтик, менә кемнәр катнашалар? Монда бит инде командалап оештырырга кирәк, әйме? Монда инде сезгә мөрәҗәгать итәргә кирәктер бу чиракта, әйме? Әйе. Һәр районга чыгабыз без исполкомга, культура бүлеге, социаль мәсьәләләр, һәм инде без алар үзләренең районнарында яшәп иҗат итүче шәхесләргә мөрәҗәгать итәләр, команда туплана. Без бүгенге заманда, бүгенге көндә берничә классик әдипне өйрәнүне таләп итеп куябыз. Унлап инде. Бөтен борынгы әдәбиятларны бирем итеп бирмәйбез. Аннары алар анда әзерләнәләр. Йөзек салышу янында бирем чыга, авторын танырга кирәк, һәм туралган шигырьләр. Күбесе популяр җырлар авторлары, әйме? Инде җырларны җыя башлыйбыз. Җырларны күңелләренә килеп җыеп бетерәләр, әмма аны халык җыры дип. Бездә бер автор бар бит инде, халык. Менә бик кызык икән. Минем тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Менә бу аулагы батылны мәктәпләргә кертеп, һәрбер мәктәптә, аннан соң мәктәпләр арасында районда шундый матур иттереп аулагы батылга ярышлар үткәреп, аннан соң инде менә шул район буенча җиңгән командага шагыйрәләр белән батыл оештыру мәсьәләсен карарга бик кирәк иде. Без аның турыда инде мөрәҗәгать иттек. Инде без Мәгариф министрлыгына да мөрәҗәгать иттек. Илсурга да хат яздык. Мәктәпләрдә өстәмә белем бирү чарасы итеп, түгәрәк итеп, милли тәрбия түгәрәге итеп, әйтик, менә бер очрашканда алар йөзек салыш уйныйлар, һәм инде әдәбият программасына кергән классик әдипләребезне танырга өйрәнәләр. Һәм киләчәктә дә сезнең планнарыгыз бик зурдан дип беләбез. Әле алга таба Чувашия Республикасына да чыгу теләгет бар, әйме? Һәм инде алга таба әле бу командлы уеннар тәмамланганнан соң инде сез Ага базар бу инде июль аенда уза торган зур фестивальдә безнең инде шушы командалар көч сынашачак.
Алла берсе. Алла бирса, я. Без районнарга кайтабыз. Районнарда командалар үзара ярышып, җиңүче командалар була. Алар финалга чыгучы команда һәм алар әзерләнәләр Ага базар фестиваленә. Әмма аңа кадәр команданы тагын бер кат сынап карыйбыз аулак өйләрдә. Әйтик, менә без Буа шәһәрендә үткән аулак өйдә 3 җиңүче команда булды: Тәттеш, Апас һәм Кайбыч районнары. Хәзерге көндә алар әзерләнәләр Чувашиягә, Комсомольск районына. Башкарма комитетлар белән әзерләнеп Әйе, көтәләр. димәк инде эшләр зурдан һәм инде аулак өй батыл һәр вакыт шулай уңышлы булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Хөрмәтле кунаклар, бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Кыш китәргә ашыкматса да инде күңелләребездә һәр вакыт яз булсын. Моның өчен әллә ни күп тә кирәкми. Елмаек һәм Җиһан үзе дә безгә елмаеп карар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыру безнең иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз.